Тәмсез хөрмәтле журналистлар, без бүген Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең бүген кунакта Натфолин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары, Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Нуруллин Кадим Назир улы, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Фатхетдинов Салават Заки улы, Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасы мәдәният министры киңәшчесе. Безнең матбугат конференциясе Татар информ сайтында һәм ВКонтакте сәхифәсендә турыдан-туры трансляция бара. Башта спикерларга сүз бирәбез, аннары сорауларга күчәбез. Дамир Данилович, рәхим итегез, шу премия турында сөйләп китсәгез. Хәерле көн, хөрмәтле матбугат конференциясендә катнашучылар. Кыска гына таләпләр турында әйтеп китим. 2020 елда бөек татар җырчысы Илһам Шакиров истәлегенә багышлап, татар мәдәниятен саклау һәм башкару осталыгы дәрәҗәсен күтәрү максатыннан бу премия оештырылды. Ул министрлар кабинеты карары белән гамәлгә куелды һәм 2 елга бер тапкыр тантаналы рәвештә Илһам Шакировның туган көнендә 15 февральдә тапшырыла. Быел конкурс 2нче тапкыр үткәрелә. Ул август айында старт алды. Илһам Шакиров исемендәге премиясе гаризалар хәзерге вакытта бу кампания дәвам итә. Гаризалар 15 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Премия белгәнегезчә 3 номинация буенча бирелә. Ул вокал премиясе хатын-кызлар, вокал премиясе ир-атлар һәм халык җыры номинациясе. Приз фонды 600 мең сум акча тәшкил итә. 200 мең сум 3 премия 2 вокалистка, ир-атка һәм хатын-кызга һәм халык җырларын башкаручы номинациясендә җиңүчегә тапшырылачак. Премия кандидаты тәкъдим итү Татарстан Республикасы территориясендә һәм бүтән төбәкләрдә иҗтимагый оешмалар, фәнни оешмалар, мәдәният оешмалары, мәгариф оешмалары тарафыннан гамәлгә ашырыла. Халык җыры номинациясендә буенча премия үз-үзеңне тәкъдим итү рөхсәт ителә. Таләпләргә килгәндә, кандидатларны премияга тәкъдим иткәндә гариза премияга кандидатны тәкъдим иткән оешманың карары нигезендә иҗади портфолио бирелә. Вокал номинациясендә шулай ук башкару усталыгының югары дәрәҗәсе һәм югары яки урта һөнәри вокал белеме булуы бәяләнә. Исегезгә төшерәбез, 2020 елда Илһам Шакиров премиясына 30га якын гариза бирелгән иде. Алар арасында популяр артистлар Зәйнәп Фәрхетдинова, Гөлзада Сафиуллина, Ришат Төхвәтуллин, Дина Гарипова һәм башкалар. Башка илләрдән дә бик күп гаризалар булды. Конкурсның төп партнеры Бөтендөнья татар конгрессы булып тора. Киләчәктә дә без төбәкләрдән һәм башка илләрдән гаризаларны көтеп калабыз. Кандидатлар буенча карар конкурс комиссиясе утырышында кабул ителә. Аның составында күренекле мәдәният һәм сәнгать эшлекләре, безнең арасында аның иң төбе дип Салават Закичне әйтеп китәргә була. Мин уйлыйм, ул бүген конкурсның мәгънәсе турында безгә тагын әйтер. Һәм әлбәттә 2023 елның февраль айында Илһам Шакировның туган көнендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясын тапшыру тантанасы узачак һәм танылган җырчысы Илһам Шакировка багышланган концерт узачак. Һәм әлбәттә премиялар нәкъ бу көнне 15 февральдә тапшырылачак. Конкурс алга таба да үсәр дип өметләнәбез, чөнки ул бер дәрәҗә булып, бер дан булып безнең татар мәдәни дөньясында барлыкка килде һәм алга таба да үсәчәк дип өметләнәбез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бәйгедә чит илләрдән, чит төбәкләрдән дә җырчылар катнашыр дип көтелә. Менә шул турыда сөйләп китсәгез, Данис Фәнисович. Әлбәттә, татар дөньясы ул Татарстан белән генә шикләнми. Һәр вакыттагыча без менә шул сүзне әйтәбез, шул җөмлә белән башлап җибәрәбез һәм әлеге Илһам Шакиров исемендәге республика дип кенә аталса да, бу премия республика тарафыннан бирелә, ул җәмгыятебез тарафыннан.
Катнашучылар саны да, географиясы да бик кылачлы, бик киң. Әлбәттә, biz birinci yıllar, менә шушы birinci yıl игълан иткәннән соң, шактый гына башта гаризаларны бирмичә торганнан соң, шалтыратулардан соң шундый җавапларда көттек, ишеттек. Илһам ага Шакиров исемендәге премияга бик саллы рәвештә, бик әзерлекле һәм таләпләр шактый гына bu комиссия тарафыннан да бик югары куелган. Шуңа безнең Татарстаннан гына түгел, Татарстаннан тыш та яшәүче милләттәшләребез, бөтен дөнья татар конгрессының татар оешмалары аркылы без әлеге менә нигезләмәне тапшырып юллыйбыз һәм гаризаларны инде без кабул итәбез. Шул ук вакытта мин шуны әйтер идем, киң таралган һәм халык тарафынан, милләттәшләребез тарафынан бик җылы кабул ителгән номинация ул менә шушы өченчесе халык җыры. Хәвәскәрләр, үзешчәннәр биредә алар безнең милләттәшләребез татар оешмалары тарафында үзе безнең иҗат коллективлары аркылы да һәрвакыт билгеле бер сәхнәләрдә инде алар чыгыш ясый. Ләкин алар тарафыннан да менә биредә катнашулары алар өчен әлбәттә зур мәртәбәдә, дәрәҗәдә. Һәм тагын бер кабатлы әйтим, алар бу бәйгегә инде башкача рәвештә катнашалар. Бигрәк тә СНГ илләрен әйтер идем, безнең Үзбәкстан, Казакстан, Таджикстан, Төркмәнстан безнең һәр елны менә 2 ел элек игълан ителгәннән соң катнаштылар. Илебезнең 70-кә якын төбәгеннән дә катнашучылар шулай ук бар. Быел без менә 1 августта игълан ителгәннән соң инде шактый гына комиссияга гаризалар безнең бүгенге көндә дистәләгән гаризалар килде. 15 ноябрьгә төгәл санын игълан итербез. Бик рәхмәт. Менә бәйгене оештыруда төп мәйданчык булып Татар филармониясе тора дип беләм. Менә Кадим Назимович, шул турыда сөйләгез, ничек оештырылачак, артистларны сез чакырасызмы, кемнәр киләчәк? Беренчедән, сүземне башлыйсым килә. Рәхмәттән барлык җыелган журналистларга бик зур рәхмәт. Бүген бик матур иттереп, бик зур гына залны тутырып килгәнсездер. Әлбәттә без әлеге сезнең мондагы пәйда булуыгызны Салават абыйның концертларына эләкмәгәннәр монда килеп җиткәндер дип аңладык инде. Чөнки күбегезнең сораулар әлбәттә Салават абыйгадыр. Аның менә август аена гына тутырып биргән концертына карамыйчан, сентябрьдә кичә генә тагын бер серия концертлар башлап җибәрде, ул истәмә концертлар. Анага иң зур рәхмәтемне җиткерәсем килә бүгенге көндә әлеге алын-җалын ташлап, менә безнең белән очрашуга килгәнгә. Шуңа күрә теге тиз генә сөйләргә тырышырбыз, тиз генә тегеләргә тырышырбыз. Әмма ләкин безнең эшебез сүзебезгә караганда озынрак, күбрәк. Илһам Шакиров премиясе не килгәндә аның беренче премиясын без тапшырдык. Филүс Фәхимулла Кахиров ул монда безнең арада булган тиеш, әмма ләкин ишеттегез, Ринат абый Мөслимов китеп барды арабыздан бүген иртә белән. Ул анда басып калды. Кызганыч, менә бөтен артистлар исеменнән дә, филармония җәмәгатьчелеге исеменнән дә авыр кайгыбызны уртаклашам шулай ук. Кызганычка каршы мондай әйберләр вакытка вакытта бик еш яңгырап торалар. Менә Илһам абыйга килгәндә, әлеге премия бик урынлы, бик вакытлы дип әйтергә кирәк, пәйда булды. Һәм инде аның беренчесе тапшырылды, сез инде аларны күзәтеп бардыгыз. Менә икенчесенең бүгенге көндә вакыты килеп җитеп бара. Без аны истә әйтелеп үтелгәнчә 15 февраль көнне төгәлләячәкбез. Ул көндә инде безнең билгеле булачак быелгы җылда кемнәр алды әлеге премияны. Һәм икенчесе безнең менә октябрь аена без аны билгеләдек. Ул да булса Татар моңы. Бу Татар моңы фестивале шулай ук беренче тапкыр ул Илһам Шакиров исем астында уза. Бу безнең планкабызны әлбәттә тагын да күтәрә. Инде Татар моңының тарихына килгәндә, менә Вилнур Галиевич монда, Усманов ул әлеге фестивальне җитәкләп, җилкәсендә дә бөтенләй күтәреп йөрде инде. Һәм бүгенге көндә дә әлеге эшне ул дәвам итә. Һәм безнең 8нче җылдан башлап карасагыз, ул афишадан да күренә, безнең филармония афишасыннан
анда бик күп кенә бүгенге популяр җырчылар әлеге татар маңыннан чыккан. Аның без нинди җырчыны бүгенге көндә актыкка 10-15 елда беләбез. Аларның бөтенесе диргә була татар маңа аша узганнар. Шуңа күрә бу татар маңа үз чиратында бөтен теге сәхнәгә менүчеләрнең гадәти все дороги ведут в Рим дигән кебек, монда да бөтен юллар татар маңына алып килә. Инде бу Илһам Шакиров исеме белән дә бәйләнде икән, әйткәнемчә, бу безнең өчен бишләтә җаваплы. Шуңа күрә үзегез күреп торасыз, Илһам Шакиров ул теге бөтен татарныкы, ул яшәгәндә дә шулай яшәде. Менә без Аллаһка шөкер, менә Конгресс татарда монда, Салават Авида монда, сез дә монда безнең аппарат президенты шулай ук әлеге безнең премия артыннан да карап тора, әлеге татар маңын үткәрү буенча да еш кына киңәшмәләр узып тора. Һәм әйтергә кирәк, бу безнең бик җаваплы эшебез. Без монага бик җаваплы карыйбыз. Хәерле сәгатьтә дип әйтергә генә кала. Без татар маңының сайлап алу этапларын үткәрдек. Безнең 7 җиңүче чыкты. Әлеге 7 җиңүчене без 19 октябрь көнне филармониядә менә әлеге статуэткаларны бирәчәкбез. Бу менә шушлай үзенчәлекле ясалды татар маңы дигән, монда сандугачы да утыра, без бит инде сандугачыбызны бик яратабыз үзебезнең. Бу һәрбер җиңүчегә шул исәптән биреләчәк, анда акчалата премия дә каралган. Һәм бу алар өчен иң җитди, иң мөһиме алар өчен жюри әгъзалары белән берлектә бер концертта катнашып үзләренең тәүге адымнарын ясаулары дип саныйм мин. Һәм әлеге концерттан соң әлеге җырчылар алар әлбәттә үзләренә тагын да югарыларга үрләр өчен бер билгеләү куячаклар. Мин монда шикләнмим. Шуңа күрә тәүге сәгатьтә дип кенә әйтәсе кала. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Савазакич, Илһам Шакировны сез исән чагында да нык хөрмәтләдегез. Бакыйлыкка күчкәч тә аның исемен мәңгеләштерү буенча шалбарас, актив шалбарас. Премия булдыруның башында да сез торгансыз дип беләм. Менә жюри рәисе дә дип аңлаттылар. Нинди критерийларга игътибар итәчәксез җырчыларның менә шул турда сөйләп китсәгез, гомумән премия турында. Хәерле көн барыгызга да. Беренчедән мин инде теге канәгатьсезлек белдерим әле иң беренче премияның бәясенә, чөнки инде бик зур исем бу, Илһам Шакиров исеме бик кабатланмас кеше, андай кеше инде кызганыч тумаячак соңгы 100 елда дип әйтик инде. Шуңа күрә Илһам Шакиров премиясе ул кимендә Тукай премиясе белән бәрабәр булырга тиеш. Югары, анында югары була алмаса да Тукайның үз чоры, Илһам абыйның үз чоры бар. Шуңа күрә беренчедән безгә җыелышып бәясе турында. Инде әйтмәсәк, бу бәясен әйтмәсәк күңелрәк әйтү уят. Шул чакта зур кешенең исеме белән бигрәк вакланабыз. Шуны белмим инде. Бу безнең канда микән инде ул, белмим инде. Гадәттә микән, беренчедән шуңа ихтиҗ кирәк. Аның өчен көрәш булырга тиеш, аның өчен ярыш булырга тиеш. Менә планканы бик югары күтәрдек, чөнки иң дөрес беренче премияның хуҗасы шунда җырчы галәкте, Фирис Каһиров, чөнки бүгенге көндә аннан да татарча җырлаучы кеше юк, кызганыч. Шуңа күрә җырлаучылар күп, җырчы ул менә Фирис Каһировны булырга тиеш. Белмим инде икенчесен менә кем не булыр инде, аның иясе булыр. Ну, планканың иң югарысыннан башлап җибәрдек егетләр, кызлар. Ник дип әйтмәгән, Илһамның исеме, без татарлар бик тиз онытабыз без. Без шундый кеше.
sağınabız, söyleyimiz, lakin ezrek işleyimiz. İlham abinin isimini atap koyduk da bir zalının ismi şunun bilen toxtaldık da. Şimdi vakitler uzdı. Ezrekkine aktivlik gereksizden jurnalistler ne şu şekilde oturas bir de büyük matürkler tanışkana bir sütsüz. Ne şu yok devam edemezin tanışıyoruz İlham abi yazmış durumda. Siz ezrekkine usalarak bulsanız, siz ezrekkine terapşen bulsanız şimdi çıktı edemeyken. İsim mengileştiri kuvvege biz konkursları uyuşturup olayına bulmayız. Siz işler siz gün sayın bulmasa da bırak İlham bitirdiği informasiya ballar konkursları ilham deyip yazıra tutarak biz Elfi yapana onun da direkt unuttuk. Kızlanış. Şuna göre sizden tutarak üstü kızlar yigitler. Yazıra gerek. Yazıra. Bana bit. Alfred. Gerekin diyorsa gerekmesin diyorsa. Hani gerekmez belki kuraktir derler. Etleri bitti. Eti bile etme bir tevil deyip. Yani böyle şolara gerek. Şolara. Ben sizden turayındı. İlham abinin isimini mengileştirip bu şeyinde en köpüşlengişi Kadim Nadrettin bilen Bir Osmanov. Biz indi tegi jüriye gana kile biz diyen sımak anın bürünmeyen yağı işinin sizin taraftaydı. Allah bilse birgeleşip bana şiit dilden ödel bittin, şiit dilden kilecekler deyip alır kileginde bize kubarak geografiya için. Ne şundan kililer, bundan kililer. Tatar yaşamayan tübek yok. Yani Çık dedim igen. Tataristan'ın kadrini bilgen kişi Tataristan'da yaşıyor. Yani şiitlerge ümitlenip şiitten kütüp tarafa yaramıyor. Bizde Tataristan'da yaşayan, Tatarşa söyleşken, Tatarşa uylağan kişilerini küteri birinci tabıra kere. Yani kubisi bir tane tapmazsan tabılmıyor. Birincisinden bir motorunu ötüp gitti. 2 yılga bir degen fikir büyük dönüş oldu. Çünkü talant oluyor sayın Tomu'yu. 3 yılga bir sizde bana degen. Şu an göre bir kimler gelirler, kimler şapkatarlar indi. Şu kurneydi bizim qaysı nide üniversite varabız. Tatarmını, Tatarcıları qaysı nide qaysı üniversite var. Bana ikincisi kurneri ikincisinde alabilirsin. Aktif bulur indi, aktiflik gerek. Jurnalist degen söz ol bik zor söz, bik büyük söz. Siz kim bilen engeme kursanız da, kim bilen yaşasanız da siz türlü yoktan özünüzün engemeleşke qaraganda 3 tarafı, 5 tapır, 10 tapır akılarak bırak deysiz. Çünkü geçekte etedirağı birlikte 3 sırav. Birincisi birincisi sizin için maşinanız var. Birincisi. İkincisi bir sırav ama üçüncüsü gelecek planlarınız. Böyle bitti 3 sırav. İkisi şeylerden. Şu an kadar ne edip gitti mi de Alfred durumda. Ne şunlara stilde gerek. Ezrekkine usallıklara gerek. Ezrekkine usallıklı bedip akıllı usal. Akıllı usal bilir. Akıllı usallara gerek. Oldu yülersimek akırıp kışkırıp tügülünde. Akıllı usal. Etken sözünüzge cevaplarına deyiş, niçin ettiniz? Her kişi üstüne Hoca, min teleyim bugünkü sökünde sizden aktif bulunuz. Zira harışın. Rahmet. Rahmet Salzakiç, bir uylandıran sözler ettiniz. Hazır söz jurnalistlerine verilgeç, tanışlığınız biraz yoğalıp bitir. Rahim tiniz jurnalistler, sıralar. Kim birinci? Alfred Alfred Muhammed Rahim, Business Online.
Mına bu bizim bitinde Tokay pремия деп aytdınız indi. Tokay pремия bilen çağıştırdınız. Mına bu bizning İlham Şakirov pремиясы Tokay pремиясына teң bulurga tiyiş indi. Şu bir derecedagi pремия. Ama neçeptir mına bu Tokay pремиясы laureatlar turunda biz bilemiz mesela. Алар turunda aldan сөйләшәбез, нитәбез, бәхәсләр бара. Премия йөргәчтә дөрес бирелмәде, булай. Мына бу İlham Şakirov pремиясы ничектер ул нисез булды Şauşusuz da andar bu kim anda jingen kim nitken de bilüçe yoktu. King cemaatçilik. Evet. Nu Buna vatlar. Bunda qarama, buna. Yok, kilecekte näse эшләп була аны шулай теге Тукай дәрәҗәсенә күтәрү өчен. Şauşu. Buna yazırga, eğitirge, söylüyor kirek. Başkaça bulmayı. Анча шулай нисез уздау теге шыпырткына дигәндәй. Birinçiden pandemiya bir şeydi. Reklam bulmadı. Kaşıp buna diyen sımak biz ana kaşıp basıp bunu ötkerdiğinde tege 50% kişi jeyip buna diyen sımak. Şurada belki indikendiriğinde kadar Allah'a şükür bidinde kadar tuluzallar edrekine şu indi vakitte tege köp kalmadı da sonra diye. No barbarda bir gün aydan tügülünde böyle Allah'a şükür birinci ay vakit var. Bugünden kirek olarak gerek. Şirat durup bir ayda birigiz 15 günden ikincigiz siz birbirinden bardı bütünüz fez. Barağızda bir gün yüzüne şunma biter. Ana bu işe gerek. Küp mü basmalar var, küp mü izahlısı var. Şuna göre Özellikle ortak iş bitindi bu bizim milleti mesele şuna göre mene kalsa İtegesiz baragaz yazasız bütün nigede birinden untla şuna göre buluşup oysa bir iki şahsın İlham abi turunda özellikle intriga gerek. Tayın budan. Фейруза Мәжитова, Яңа ғасыр каналы. Салат Зәкиевич, менә сез әйттегез, узган елгы катнашучылар арасында Филус Каһиров анардан да яхшырак җырлаучы юк дидегез, әйме? Менә быелгы гариза бирүчеләр арасында әйтик, бу премиягә лаек булмаган, лаек кеше юк дип табылган очракта бу премия бирелмичә калырга мөмкинме? Bu birinciden İlham abiga olan hürmet yok demeye gerek. Şuna göre şuna demek izlep davra gerek. İzlep. Mine diyenlere kurunu bit. Ya yok da tırnak bedinde. Başında uylap bilmem ne o etemet ikincisi en kıyına bulaşacak çünkü Filistin sonunda bilmem olay bu sıttağın Filistin'e biliriz. Olay bulmasa bulsa ettige. Min her vakitte de karşı geldim. Kalimde biraz şimdi Vilde bile min gil karşı buldum Grand Prix'e. Çünkü Grand Prix ol bilmem o bir fenomen bulurga diyiş. O ikinci ilham bulurga diyiş. Şuna göre o bizden bir tapkarda eydeğindi eytler bildi. Eydeğindi karşı gelmeyindi. Okşası var. Erem kalmasıydı. Olaydı bedi bir yaramayı. O şivirmese gerek. Şu konkursu big kata dürüstsüz. Мен de şul turda oylap oturdum. Koşulup aytırman dedim. Mene bu tatar mаңы bolgan vaqtda xatirim yalgışmasa bir kimge de Grand Prix bergenimiz yok. Ne bu bugünkü günge kadar 18. yıldan beri bitti, neymi? 8. yıldan beri 22. yıl bu yıl. Grand Prix almışım. Bizden sonra Grand Prix Rüstem Zakirov по-моему. Yok. Ne? Bu İlham Şakirov'un BKZ'da verildi. 2004 yılda Hakimov İldar aldı. İldar Hakimov Grand Prix. No, yıllarında naşar yaşadı etmeseydim. Просто Kiyev'e çıkıp harap oldu. Şapcı çıkılmayınca proşum. O benim student. Ben özüm izlep taptım. Dürüstler geldir taptı indi bir yakşım alıp gidip tırnap karar sağladı geçti. Dürüst jırlığı, motor jırlığı, moğlu jırlığı, lakin bana işesindi. Öyle de bitinde hoca vergine bula.
Minen şun mağanasından idi. Jalami mini kişiler garamay. Mişikti bedigen. Onu etmişe. Abit nasıl şey. Gay şapjırsı. Ol üzün andı minana Filiz bilen başta bir nige koyam. Şapjırsı ol. Ne şaptır mena yoğaldı bit. Ana o şimdi bilmeyeyim de mesela üzünden turalar indi belki. No bu müjde bir varyant. Ol 4-nji ýylda hatyrym ýalgyşmasa, ili 5-nji ýylda meken şolay Grand Prix iyesi bolgan idi. Mene şundan beri bizden Grand Prix tatarmygynda algan kişi bulmady. Mene şol hallar. Rahmat, Şahri Qazan, rahmet kez. Hayırlı günler Şahri Qazan Elvira Şakirova. Bu konkursta üzüşenler boyunca ayırım nominatsiya buла bit инде. Salat Zakevич, sizning üzüşenlerge nindi münasebetiniz bar hem zamanında Razil Valiyev sizning üzüşen artist degan. Maňa kalamadingiz mi? Gafy etdiňiz, siz mene garaýtdyňız konkurs diýip. Biz iki eýber turunda söýleşýäs. Birsi premiýa, birsi konkurs. Konkursa bizning üzüşenler ýok. Siz premiýa turunda soraýat diýiş. Konkurs diýip aýtdyňız siz özüňizniň. Premiýa turunda söz bara. Bu 5-nji premiýa üzüşenler arasında degen söz. Bar şonda eýber. Razil Valiyev benim upkam yok. Çünkü ben kim eken bilem. O benim kim eken bile. Nişik diyetim eken. Bizler bittiğinde özünden ülken kişiye söz eti gelişmeyi. Yani etesim ki size etmeyeyim. Çünkü o nişik diyetim eken. Bala şahatı öl. O yazışı. Her kimin eğitim hakkı var. Alfred benim turda ne etmeyi. 50 sene yazıp bitirelim benim turda. Şu an niçin ben barışılmayayım? Çünkü ben okumayayım. Alfred yazılarının barında okusan, bunda ili Alfred'in berevdire gerek, ili bilmeyeyim. Şu an kimdir okuyor? Başını okuyayım inanın, başını. Salavat diyor. Salavat sal takim diye şu an koşa başısında Tatinerge STV kampanya parlamentdeki ozakta iş çıkarıp bulabilin turda. Bir üzerine sordum. Dedim, zачем ты так делаешь, deyip sorayım Alfred'den. Мне считатели нужны değil. Все, dedim, бұл da onun adım oldaşmıyor bile. Şuna göre bizim прекрасные отношения, şuna göre главный, bir tap ilhamabim bir ilerleyen sınada. Metten bik naşer yazar men turda metten tigre diýip, bla diýipler, diýip zorlanam ilhamabiga. Hey, tiňip ýatyrdy. Mene hamin turda bir kim ben ýazmady. Значит, нормально ди. Metten sugeler bit. Какая разница? Ýazsınlar gana ди. İlhamabim sözü şu. Siz elesileri birbirine olan anlatıp bana ziberdezgine. Olan kenedi bu ayıptırıp. Yazsınlar, zinhar için yazsınlar, poka boş yazarlarına akşa tülep yazdıracaksın diye ettiler. Kişi de özü akşa tülep yazdıralı. Ona göre İlham abi sımak, akıllı, anı sımak, zirek. Ben kimin yaşayıp oturağımın kişileri olan, yine bakıttık işlerinde biz. O vakitte Bakımsa oturağımız da Haydar Begeşev merhum bir yerdemişse, ikincisi min. Üçer yaşatanlar biz neydi? Tatar yerinde. İskişe yazar bizden ona vasın deyip. İskişe. Ondan suluğu yazar. Biz yine yazdı. Nişene koydum deyip soru biz bitinde. Biz de okumasın deyip İskişe yazar. İlham abi. Şuna göre bizden bilen isen kişi sınak seyirciye deyiş. Bilkak butta bölmegen o bizim bilen degen sınak hıntıra yaramayı. Bir baran kişilerde min kim iken etmeyeyim, min ul katını ne etmişim, nenavijo, ul eldeysen. Min sen aytarım kim iken. Min yani nenavijo İlham Şakirev'in dedi. Ulan deyip duram. Оказывается, ну, vardır indi belki vardır.
Anı kişiler de var. Ne anda birev iki uşağı. Alar bakıtsızlar. İlham Şakir'in yaratmayan kişi indi bakıt edip bu sanatda. Uzun sanat kişisi. Şuna göre antilarda vardır birev iki uşağı. Alarga korap fikir yürütüyor alarını şeylerge gerek. İlham turunda adı söz eyti ulim inzorun haların birisi. Sanat kişisi ağzından adı söz şarat işte ul. Nişkine bu sada. Maqtarga kütərgə zorlarga cemaat mənə bizim bütün işimiz şu barğa deyiş. Qavatlanmaz. Benim bir fikrim var idi. Şu fikrini minde nittimtigi soğundum şu fikirden Kreml aslında var bir asada benim ne şunda İlham abiyle Rafiyapağa ikisine ne koyarım kişi şunda yürür şeşap koyar şu fikirden soğundum ben işlettir elle başka problemler bilmem indi daha şu meselede kütürüp çıksak aşağısı var bitinde başlangıcı var sokmağı var Eskat abinin en gadi en eşkirsiz kişilerin mesela Eskat abi andi blagadavatlı bulalmayı Anın yanında Rafiyapağa İlham abiyle paralelini şunda bir uzun bir ne var ya ansambl var ya. An başı var bir sokmağa kirgen ne tara nişap soğundum min ele tutlar ele bilmem bu birasına bilmem şu fikri yatan kireye koyup şu meseleni ne çek şaburun bular ya. Şunda kişi şeşek sağları şunda barlar ya. Anda bir hani yine yok bizde. Biz bit zaman alga gitken Tatarstan bedinde. Şunda ulat personu 23 saat jırlara iktinikide. Şunda bir fikrim var ya. Kim soğut kandırını mı bilmem biraz kovulim düşürdülmeyken tağın ilan koytamar şu meseleye. Urnu mene diyemid. Var bitinen başlangıçı var Eskat abi şunda. Rahmat tağın sorularınız var mı? Aktif bırak. Sağ Zakiç, saytdığınız jurnalistlerga İlham Şakirov'u мәңгіләштіру үшін көбірек yazılar керек dediniz. Yazудан тыштаған нендей sorular var мәңгіләштіру бойынша? Fikriniz. Mene birisi mene ele etken fikrini bana da elen zor metul zor problema tulundu. Kimden başarıya geldiğini bilmem. Mene bugün tamaşaya geldi bir zor avzı. Andan başlayayım bugün gayet işine düşürüp olaysa Bolay mene şu ne ettiğini, harap ettiğini şu şiirler, 3 yıl cümle bir şey almadık, konuşulmadık, yaşalmadık, zırlayalmadık. Mene bu yıl belki vakti bu yıldır indi belki. Мәңгіләштіру үшін bilmem, ben даже mektepke kırtırayım şiir dersleri. İlham Şakirov nişikte bir yöneliş tapıp elle kimler var bizim özümüzde bilmeyen kişilerini oturamızda okup izleyip özümüzdekini bilmeyiz. Şimdi minnet var ve kavatlı indi. Mene şu akıllı yerleri şu girmese bulmayındı o. Şu kiril degenden онлайн трансляция бар біз бір коллега бара һәм сұрауын жеткерді. Менің ойымша Сауат Закиевичқа Рифат Фаттаховның филармония жетекшісі Қадим Нуруллиннің шәнлігінен зорланып жазған хатына ничек қарайсыз? Ничек тағы бір тапар? Рифат Фаттаховның Қадим Нуруллин шәнлігінен зорланып жазған хатына хат жазған ол зорланып. Мына шул хатқа ничек қарайсыз? Мен бизнес онлайн ничек оқымаймын. Мен şu Рифат бен қызықсынмаймын. Менің үшін бұл кіші просто жоқ. Telerem bitip oturmağız. Sonra şunu ciddi yine söyleşken vakitte şimdi Alfred Testa bir halinde. Alfred'e okuşlar gerekli bitireyik. Rifat nasıl gerek? Rifat min ana bayağı bir resim kilmeyi o çünkü teşekkür ettim ki bizden bilen как не связаны. Ол просто biz okutkan balalarını aldap, yoldap, sahneye mindirip
bir 7-8 yılga kontrakt düzütüp Simle başta bizim sabah okut, bizim sabah üzümlü apsıp git, işlet, iyi ortaya karşı yardım et. Bizim şunu prensip idi. O hazır produktunu alıp, bilmeyim, daha ikinci rakı, cümlelere evet orada söyleyecek. Rahmat, sırau bulgaç birmişi bulduramam. Tağın var mı sıraularınız? Мындай мүмкіндік гүл болмай, Айрат. Адил Назарович, Касырау, сіздің фаразыңыз кім биыл катнашачак һәм филармониядан кімні тәкъдим итәсез бұл премияда катнашырга? Беренчедән теге без оештыручы буларак, монда кемнәр катнаштыру безнең төп бурычларыбызның берсе, моны инициировать итәргә кирәк. Әмма дә ләкин менә беренче премия буенча шулай ук әйтәсем килә. Без ул җылны оештырган идек, менә беренчесендә булганда Барлау дигән концерт. Барлау. Анда катнашты менә шул ук филюсләр, кемнәр һәм анда җыелды ни барысы күп түгел. 15 күп булса 20-дер җырчы. Һәм мин залда утырганда шундый фикер белән бәрелештем үземдә. Менә шушы 20 кеше генә халык җырларын, Илһам Шакиров җырларын, җырларлык дәрәҗәдәге тавыш белән тавышта торалар. Калганнары менә бүгенге көнгә килгәндә тавышсыз җырчылар белән эш итәргә туры килә, шулай бит. Шуңа күрә монда бу классик юнәлештә бара торган премия, беренчедән әйтәсе килә. Монда теге бутарга ярамый. Шуңа күрә менә Салават Закиевичка бирдегез бит сорау, 3нче премия үзешчәннәр дип. Менә ул үзешчәннәр, анда көрәшсеннәр әйтәгә бит. Ә менә профессионалга килгәндә анда ир кеше һәм хатын кыз тавышы, алар музыкаль белем белән булырга тиешләр, укыган булырга тиешләр һәм аларның практикалары булырга тиеш. Менә гран-при турында ничек сөйләдек? Нәрсәдә проблема? Без бүген гран-при биреп чыгарабыз да, берсе көнгә теге строительный фирмага яки семечка сатырга китә мәсәлән. Бу бит бу әйберне без шулай күрергә тиеш. Илһам Шакиров премиясенә лайык кеше ул сәхнәдә яшәргә һәм сәхнәдә гафу итегез китергә тиеш шуннан. Ул менә нинди дәрәҗәдә булырга тиешле кеше. Шуңа күрә Салават Закиевич бик урынлы әйтте. Бәлкем 2 җылда күптер әле анага дигән сүз. Бәлкем күптер дә хәтта ки, чөнки бу кешеләр алар бик зур сортировка узалар. Уку вакытында бер төрле, аннан соң тамашачы тарафыннан икенче. Һәм үзенең сәхнә тормышы белән 3нче этапны узалар. Шуңа күрә бу безнең бик зур планканы искә куеп эшли торган премиябез. Монда теге ишелеп 50 кеше катнашты дигән сүз ишетмәссез сез миңа калса. Миңа хәдмәдериш, миңа калса безгә вил Устafında belki qarab o'zgartira kerak bo'lar. Agarda Ilham abining ismi bilan belangamiz ekan, u aytganimcha u ijrochi bitindi yil sayin to'p turmay. Balki To'qay premiyasi yo'nalishida balki san'atdagi san'at yozuvchilar bo'larga mumkin. Ilham Shakirov ijrochi ekan bilamiz, anglashla bizga bilan ismini magalashtirib kerak. Uyut gün sayın doğmay, filmler bittiler gün sayın bulmay. Onlar bir kup, lakin onlar bunda bitinde eşliğine değil, standart değil. Şu an kadar belki yazışçılar arasında sanatga hizmet etken kişiler, dirijörler, tegizsimiz belki şu kadar gerek bulur. Сөйләшмәгән булсак та бер квалнада сезнең белән, чөнки бу сүзне менә Вильнур Улаевич белән без җәй буе теге бик нык бергәләндек. Дамир Данилович да кирип сөйләшеп чыктык. Әлеге мәсьәләне Васил Гаязович белән дә сөйләшеп чыктык. Әлеге уртак фикер менә бер-беребездән аермалы булып, бер турында килеп барабыз. Бәлкем әле әлбәттә бу үзгәрешләр керәчәк. Ние суммасы буенча да килешергә була. Илһам Шакиров премиясе. Бүгенге көндә артист ул бер концерттан фәлән миллион сум алырга мөмкин. 2 концерттан 1 миллион алырга мөмкин. Ә без гомер буе эшләгән кешегә, может быть, менә шушындый сумма бирә торганбыздыр да. Монда суммада гына эш түгел. Монда халык һәм безнең җәмәгатьчелекнең тануы. Менә бу зур әйбер. Илһам Шакиров исемен күтәрдең икән инде.
анда син уже ниндидер калыпларга сыйырга тиеш. Менә иң мөһиме шулдыр дип саныйм. Дирижер да булырга может, музыкант да булырга может. Шуңа күрә монда самый главный техник кеше булсын, лайыклы кеше булсын, нык талантлы кеше булсын. Шуңа күрә Илһам бабаның премиясын бәлки Алла бирсә. Нигезләмәсенә үзгәрешә. Әй. Сәүзәкич, сіз өзіңізді премияға дәғуа қыла аласыз ма? Аның турында ойлағаныңыз бар ма? Мен инде күптән Илһам Әлфия деген исемгә гашык. Мин алардан ничек дип әйтим икән? Мин Илһам абыны белүем белән, аның белән бергә эшләүем белән бәхетле. Мин инде күптән аның премиясы. Без бик хөрмәтле бер-беребезгә. Улым дип дәшту мин һәр вакытта улым дип. Шуңа күрә миңа моннан да зур исем була алмый. Мен улым дип дәшәр. Салават дип дәшә бер тапкырда улым. Шуңа күрә миңа шу җиткән. Рахмат. Дамирдан әйтәсе сүзләрегез калдымы? Йомгаклау дәврендә берничә сүз әйтеп китим. Монда дөрес фикерләр чыктылар. Менә Тукай премиясы айырмасында күрдек без. Монда айырмасы да бар бит аның. Чөнки Тукай премиясы ул безнең күп юнәлешле. Ансы да бар. Һәм менә бәягә килгәндә килешәм, Сәүзәкич сүзе белән дә килешәм. Ул миллионнан да ким булырга тиеш түгел. Андый уйларым да бар, ләкин бу турыда әле безгә уйларга кирәк һәм сезгә тагын бер тапкыр рәхмәт белдерәсем килә. Сездән бик күп тора, ансы да дөрес, сезнең активлыктан безнең эшебезнең дә нәтиҗәсе күренер дип ышанабыз. Рәхмәт. Данис Ильич, сезнең бармы әйтәсе сүзләрегез? Biz гомумән нигезләмәгә бәйле эшли башланган эш. Менә монда биредә әйтелгән фикер белән һәрберсе белән килешәм. Әлбәттә без шушы премияны булдырган вакытта инде бу шушы югары баскычтагы кимәлдәге бу исемне бирде Илһам Шакиров исемдәге премия. Аны бәйгеләр белән дә, фестивальләр белән дә, чөнки татар дөньясында, Татарстаннан читтә, татар оешмалары тарафыннан шактый гына Илһам Шакиров исемендәге фестивальләр дә, җыр бәйгеләре дә, конкурслар да һәрвакыт узып килә ул, хәзер дә дәвам итә. Мин ни өчен моңарга аерым игътибар итәм? Чөнки менә бу халыкчан җырчы дигән номинацияга безнең читтәге милләттәшләр әлбәттә мин шуны әйтер идем, татар язмышы ул рәхәттән чигеп кенә милләттәшләр читкә китмәгән. Мин бигрәк тә 17нче елгы инкыйлабтагы менә шушы мөхаҗирлек чорларын әйтәм. Татарстандагы татар җырчыларын барлау бер мәсьәлә. Бездә биредә Татарстаннан читтә яшәп тә менә шушы үзләренең язмышлары, бигрәк тә мөхаҗирлек белән бәйле тарихи язмышлар турында сүз бара. Нәселдән нәселгә күчеп бара торган буыннан буынга. Менә аларны барлауда менә шушы 3нче номинация үзенең шактый гына зур өлешен кертә, халыкчан җырчы. Һәм шул вакытта монда баштан ук киң кылаҗаеп йөзләгән, меңләгән җырчы турында сүз бармы читтәге. Алар үзләре дә бармак белән генә санарлык, чөнки белеп торалар. Жюри әгъзалары да, жюри рәисен әйтеп тә тормыйбыз. Таләпләр бик зур. Монда тышкы кыяфәткә генә карап шушы бәйгедә премия бирелдерелми. Шул вакытта әлбәттә нигезләмәгә менә монда ул барыбер үзебездән тора, аны беркемне дә гаеплесе юк. Менә шушы биредә шушы тәкъдимнәрне керткән кешеләр бергә бу мәсьәләне бер бүлмәдә уртага салып утыралар да сөйләшәләр, аны узакка сузарга кирәкми. Нигезләмә ул республика күләмендә хөкүмәт тарафыннан расланса да, без минемчә анда шушы үзгәрешләрне кертеп була. Һәм инде әлбәттә бик дөрес фикер, бик күп фикерләр, тәкъдимнәр һәр көн сайын шаулап торсак, әйтеп торсак, сезнең тарафтан да фикерләр яңгыраса, ул барыбер башкачарак яңгыраш таба. Бик зур рәхмәт. Аны халыкчан җырчы дигән номинация бик дөрес ул, чөнки бездә бит сәхнә күрмәгән, сәхнәгә чыга алмаган кешеләр бик күп. Менә мин бер тәкъдимем бар. Сез бәлки беләсездер инде.
bir ne var bit, bir дальнобойщик. Аны Фирүз шығарған концертында міне ол жерші халықшы кстати табиғат Фирүз соны шалда табып шалды мужик екен ол табып сахнаға шығарған халық Фирүз айтты мен мындай қол шабалар көргенім жоқ еді мен адал шапмадылар дейді шоны мужиктің табып шалда жаратқан концертінде соны Фирүз телефондарын біле міне бір номинант уже не кіші бар бұл мәңгі келмейшек, ол іш тәпіл ол ішлей, ол блогер түгіл. Шоған көре бізден табып, алып келіп, батнаштырсақ, міне мысы біздің іш бұлайынды. Ол татар тарихы яралып ятқан жерлерде ерейдіп, дальнобойщик деп айырманы шыннан да татар кісі шығара керек. Әлі нера кетесі yok. Mesela Зәкишнің концертында ғана. Ол Балташ ханымы. Язмыш аны шыннан да еркелемеген. Андағы алқышларына мен өзім шахид болдым концертта. Ул ханымға болған алқышлар, тауышы, тұтышы, беріліші ғұмымен. Аны рахатлендіп берге бұла? Біз ол қатының баласына бағдай берген едік, барып қойттық, таптық дегеніне бұлышты Венера Хатовна препараташа грузинді табып, олар барып қойттылар неге. Бір баласы нейінде, бір баласы теге. Нешік тәттебет, нешік десең алдынан кетеді, төбе сафыра, төбе шоған көре. Шап жерлі, между прочим. Қадым Назирович, сіздің сөздері қалды ма етесің? Әлбетте, сөз инде ул бетәсе юк. Әйтәм бит, сүз безгә караганда эшебез безнең күбрәк. Шуңа күрә һәр эшкә ашыгабыз. Сезгә рәхмәт әйтәсе килә, менә катнашырга уйлаган, катнашкан кешеләргә әлбәттә уңышлар телисе килә. Бу аларга бик каты кирәк. Һәм барчабызга исәнлек саулык телим. Мотор үттереп языгыз. Бүген бик мотор фикерләр яңгырады. Исән сау булыгыз, бергә яшик. Шушлай герләшеп, оралашып яшик. Һәм менә күрсәтергә оныттым мин сезгә. Менә бу медаль тагыла, менә монда бу күрсәтелгән таныклык, медале тагыла шушы премия алучы кешегә. Бусы аңлатканымча, бу конкурсныкы. Бу конкурстагы 7 җиңүче, алар беренче урыннарны алдылар. Алар анда инструменталист бар, безнең бер гармончы җегетебез. Ул сез аны беләсез монда? Әйе, Алмаз Ахунов. Шәп бик шул хәтле инде. Гармонда уйный фантастика. Шуңа күрә менә гармонның тагын бер юнәлеше татар моңы, менә Салазакеш үзе кертеп җибәрде. Татар гармоннары, моңнары югалмасын дип инструментальный музыка. Аны без шулай ук югалтмаска тиеш, алып барырга тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән булыгыз. Тагын бер сорау барлыкка килгән. Рәхмәт итегез. Сирина Сахапова, ТНВ, новости. У нас программа и на русском языке, поэтому у меня вопрос к Дамиру Даниловичу. Вот в чем особенность премии этого года, в отличие от прошлогоднего? Спасибо. Более точно этот ответ можно будет ответить, наверное, в конце ноября, когда мы получим заявки. Я просто хотел сказать, что конкурс многоэтапный. Первый этап – это рабочая комиссия, рассматривает в Министерстве культуры. Уже после этого с участием Василия Гаяча, Салавата Закиевича, с участием членов Совета окончательное решение принимается в Кабинете министров. И особенности этой премии, я думаю, мы все-таки увидим по итогам подведения заявок, по итогам подведения итогов. Там еще одна, немаловажная сторона, мы там не голосуем, мы спорим. Можем, поднял руку? Действительно, это так, да. Могут тебя попросить, могут, да? Ты подними, поддержи его. Обычно так делается. Мы не голосуем, мы спорим. Почему вы хотите вот этого человека? Почему вот не этого? Сейчас сам идет спор, добрый спор. Так, например, 6 человек голосовали, 5 согласен, 1 воздержался. Все, он лауреатом. Не так. У нас там целый спектакль. Поэтому это проходит в закрытом режиме. Рахмат. Әйтмеші қалдым деген сөздер бар ма?
Болмаса. Сразу кишим. Ну, мына Дамир айтты бит, şu ноябрь озақларында bir иtabı bilgileri çekin sonra яңа елда соң дан bir жыйылыш болашак, дан bir бәхәс. Инде аптыраганнан кеше булмаганга дисәк, şu минем вариантны карасылар инде рәккенә усафны үзгәртеп, җырчыгына димәгән Илһам Шакировның исеме бу сәнгать әһелләре арасында бәлки булырга тиештер. Баштарына шушы 7 кешене 7 тапкыр шишендереп, 7 тапкыр киендереп караганнан соң күз күрер. Ең әйбәт вариант кадимнәдер иштегән теге дальнобойщик блогерны шакыр. Менә вот халык шуңа менә аннан да башка ни күрмим мин. Бәлки бардыр ул. Бу бит берничә рәбер йетми, берничә әйбәтне сөйләмәй, җырлый ул. Орда җырлый, туктагач ялкын җырлый ул, татарча җырлап. Кстати, бик ник популяр кеше икән ул. Бу безнең бөтен теге таләпләребезгә туры килә, чөнки ул теге халык арасыннан, халыкчан. Миңа калса, әгәр дә ул килеп чыкса, әйтмәссез, менә Салазаки шунда әйткән иде, ул аннан түгел, ул чыннан да теге шундый кеше, беләбез бар. Халыкчан. Да, халыкчан. Аңарга бәяне инде күптән интернет киңлекләрендәге торган халык бәясен бирде. Миллионнар бирде. Иң авыр профессионаллар арасында. Да. Бик зур рәхмәт. Рөхсәт итсәгез, тәмамлыйбыз. Бик эчтәлекле сөйләшү булды.